13 елда санаториябызга 80 ел була. Әйтергә кирәк, санаториябызда кешеләргә сәламәтлеген ныгыту өчен bütün şartlarda тудырылган. Бигрәк тә инде бу соңгы елларда тудырылды. Безнең санаториябызда ел сайын 14 меңгә якын кеше сәламәтлеген ныгыта. Алар республикабыздан гына түгел, Россиянең төрле төбәкләреннән килеп, үзләренең сәламәтлеген ныгыталар, ял итәләр. 450 кеше бүгенге көндә санаториядә ял итә. Алар әйткәнемчә Татарстаннан һәм Россиянең төрле төбәкләреннән. Бездә инде күбрәк сәламәтлеген ныгыта артроз, артрит, полиартрит ауруларыннан, остеохондроз ауруларыннан. Шул ук вакытта санаториябызда сәламәтлеген ныгыта ашказаны, ишәк аурулары белән килгән кешеләрдә. Моның өчен дә табигый мөмкинлекләрдән кулланабыз. Булар инде ләм, сирабодородлы су, нафтусти буйдагы минерал сулар белән кешеләр дәвалана. Һәм бу кешеләр инде менә безнең санаториядә булып, үзләренең исәнлекләрен, сәламәтлекләрен ныгыталар. Һәм инде күп вакытта бер генә ел түгел, берничә ел рәттән килеп исәнлекләрен ныгыталар, сәламәтлекләрен ныгыталар. Ничә кеше аларга хезмәт күрсәтә? Бүгенге көндә бездә 400 кеше хезмәт күрсәтә, 450 ял итүчегә. Врачлар, шәфкать туташлары, поварлар, официанткалар һәм барлык инде обслуживающий персонал. Менә әйткәнемчә 400 кеше бүгенге көндә эшлибез. Әлбәттә, әле санаторийның киләчәге бик зур. Бүгенге көндә без тагын яңа тору корпусы төзеп киләбез. Безнең инде ял итүчеләр бүгенге көндә Тургай, Сандугач, Аккыш дигән тору корпусларында ял итсәләр, тагын бер 4нче корпусны, Карлыгач дигән корпусны төзеп киләбез 100 урынга. Шуның белән безнең санаториябыз инде 530 урынга исәпләнер. Һәм инде анда тагын яңадан да яңа эш урыннары барлыкка килер. 100ләп эш урыны барлыкка килер дип без исәптә тотабыз инде. Менә мәйданы күпме? Безнең санатория 80 гектар җирне алып тора. Җиребез, Аллага шөкер, безнең бар, бай. Нәрсә урнашкан анда? Анда инде менә безнең 2 давалау корпусы бар, бассейн белән. Аннары соң 3 тору корпусы, менә 4нчесен төзеп киләбез. Анда инде столовой, ресторан. Аннары соң тагын әле менә 150 урынга ресторан төзеп киләбез. Кешеләргә тагын да, ял итүчеләргә тагын да уңай мөмкинлекләр тудырырга уйлыйбыз. Менә бу монда бит нефть чыга. Ул экологик яктан уңай территорияда урнашканмы бу? Чөнки әйтәләр, менә нефть чыккан яктарда һава да, су да начар була дип. Безнең инде санаторийның уйышканнан бирле шундый Татарстан хөкүмәтенең шундый рөхсәт хаты бар. Безнең санаторийга якын килеп, буровой установкалар куярга ярамый, җирне обследовать итәргә ярамый. Аннан нефтепроводлар үтмәй. 80 гектар, аннары соң әле безнең менә санаторийдан 15 гектарга хәтлек санитарный охранный зоналарыбыз бар үзебезнең. Анда бер нинди качалка, экология бик чиста бездә. Шуңа күрә күреп торасыз, менә һавада икенче төрле яхшы шишмәлекләр дә бик матур. Шишмә суын белән генә шертеп торабыз без кешеләрне, дәвалыйбыз менә шундый минерал сулар белән. Экология бик чиста. Аны бузарга беркемнең дә хаклары юк. Анда нефтяниклар да керми, шәчүлек җирләрдә монда ул хәтлек санаторийга якын җирләрдә юк. Килергә теләгән кешегә нинди әзерлек үтәргә кирәк һәм бәяләр күпме? Бәяләр мин инде интернеттан карап торам. Башка санаторийларга караганда
Безнең менә берничә мең сумга да арзанрак әле. Бүгенге көндә менә Башкирия санаторийлары белән чагыштырсак, аларда бер суткасы 2 кешелек урында 2600 булса, бүген бездә 2100 сум. Инде санаторийга килгәндә һәр кеше үзенең тору урынында участковый терапевттан санаторийга барырга юллама ала. Менә шуның ярдәмендә киләләр инде. Минем исемем Халида, Рахимова Халида. Мин килдем Бәкергә беренче тапкыр быел. Казаннан килдек. Бәкердә бик әйбәт, бик күңелле, личинлар бик яхшы. Без бик иптәшем белән килдек. Без рәхәтләнеп ял итәбез. Бик күп личинлар алабыз. Иртәдән кичкә кадәр арып талып, тәмле берләр ашап, кайтып ятып йоклыйбыз. Концертка йөрибез, танцыга йөрибез көн сайын. Шундый күңелле, шундый әйбәт Бәкердә. Исем Фамилиям Гарипова. Резида булам мин. Беренче тапкыр килдем мин. Бик шый. Балаларым ял итеп кайттылар яңа елда. Алар бик шатып кайттылар и миңа да путевка алдылар. Менә бик рәхмәт бүтән сотрудникларга. Бик шый. Татарча, русча телдә бөтенесендә сөйләшәләр. Татарча, күпчелек татарча сөйләшәләр алар. Бөтенесе татарча сөйләшә. Мин Арчадан, Шәргыя Рамазановна, 6-нчы тапкыр килдем уже. Миңа лечение бик шый. 6-нчы тапкыр киләсез. 6-нчы тапкыр. Бу инде кайсы елдан башлап? Хәтерләмим, менә бу вакыт. Оннан алда 4 ел элек килгәнем. Тагын аяклар авырта башлагач, тагын килдем. Файдасы бар. Бар. Үзгәрәме соң шифахана менә шунда? Ну, матурайды без элек килгәндә урамнан йөридек. Урамнан йөри, хәбите корпустан йөрибез. Пенсионер Галимов Назип Салихович. Тормыш дәверендә бу шифаханага ял итәргә килгән вакытлар бар иде. Әмма ләкин менә бу соңгы килүемдә бик тә шатландым. Күңелләр күтәрелеп китте. Ни өчен дигән вакытта безнең җумһуриятыбызда көннән-көн шушындый матур шифаханалар үсеп чыга икән. Шәһәрдә, безнең Леногор шәһәрендә бу кадәр артистларның килүләре юк. Монда һәр көнне я Казаннан, я Чаллыдан килеп торадыр. Әле менә 3нче көнгә килделәр. Самар өлкәсеннән Ялкынлы яшьлек дигән татар ансамбле 42 ел буенча үзләре менә шулай ирекле дәрәҗәдә шушындай ансамбль саклап килгән. Шул кадәр матур итеп, шул кадәр милли итеп концерт куйдылар. Һәр бер чыгышны 2шәр тапкыр алкыш белән каршы алдылар. Аннан соң бу концерт биткәннән соң аңладык ни өчен икән. Яңадан бер кат әйтәсем килә. Фаяз Ибрагимович, оказывается, менә шушы ансамбль күп еллардан бирле олы зур элемтә тотып тора. Аның җитәкчесе белән элемтә бик якын. Әле аның тагын бер ягы бар. Башка бит концерт белән килгән группалар инде түләүле була. Ә булар бушка килеп бушка концерт итеп күрсәттеләр. Менә шушы тагын өстәп әйтәсем килә. Менә җитәкченең төрле җирдә үзенең элемтә тота белүе шушы яхшы якларга китерә. Исемем Менсылу, фамилиям Загидуллина, Киров областында торам, Вятский Поляна шәһәрендә. Россиядагы күп санаторийларын йөреп бетердем инде. Но менә шушы Бәкердән дә ямьле. Бәкердән дә яхшы лечениеле санаторий күргәнем. 7нче тапкырымны киләм инде монда. Әйе, бик ошый. Питаниесе, лечениесе, персонал. Но мондай природные базы, конечно, Бәкердәге төсле бер җирдә дә күргәнем. Кайдадыр грязь, кайдадыр мацеста, чтобы икесе дә булсын. И шундый матур территория ухоженный.